İsənlərmisiz, sağlarmısız? Efirdə şou biz tapşırıq, hamanın alıb barışısı min Gülnaz Səfərova. Bu tapşırıq шығарылышында. Tatar estradasında şıp-şın Baby Boom. Leysan Dusayeva kiyevga şıqqan. Güzel Urazova нәрсә pişirirge yarata. Jirshi Elmira Nağimova sahnaga bayan alıb шығармы? Bularning barысы turunda jindiklabrak silab ketik. Bugün tapşırığını en aktual yanılıktan başlayayım. Tatar estradasında şıp-şın Baby Boom kıtıra. Artistlar ikinci, üçüncü bağların tabırga aşığa. Hazır barısı turunda da tertip bilen sileyim. Әлі көптен түгел генә эстрада шибәркәйләре Алсу Әбелханова, Гүзәл Уразова, Гөлназ Солтанова икенче балаларын алып кайттылар. Аларга карап, башкалар да әлеге юл буенча китте. 26 ноябрь көнне Илдар Әхмәтов икенче тапкыр әти булды. Улымның авырлыгы 3 килода 50 грамм. Буе 51 сантиметр. Исеме Айдар дип куана ул. Бала исән сау, үзен яхшы хис итә һәм инде туганнары белән дә таныша башлаган. Тик менә абыйсы Ислам гына әле энесе барын бик үк аңлап бетерми икән. Әлбәттә, 3 яшьлек балага эне диде, сеңелде. Менә бераз үсә төшкәч әле шин братлар булырлар. Шулай ук ноябрьнең 30-ында шоумен Фәнил Ваказов та әти булды. Ә чиратта кем дип уйлыйсыз? Чиратта исә Сөт төркеменең солисты Нияз Вәлиев. Алар инде 3-нче балаларын көтә. Вәлиевлар гаиләсендә 2 ул. Кыз тудырмыйча туктамыйбыз дип шаярталар. Кем белә, бәлкем шаярмыйлардыр да. Күпләрегезнең яраткан җырчылары Альбина Апанаева белән Алина Шәрифҗанова да тиздән әни булырга җыеналар. Нәрсә дип әйтим? Бу эшләрендә әлбәттә без аларга бары уңышлар телибез. Исән сау гына, җиңел генә котылырга язсын. Күпләр социаль челтәрдә теле алып баручы Лейсан Дусаеваны туй күлмәгеннән төшкән фотосын күреп, тизрәк аны кияүгә чыгу белән котларга ашыккан. Тик иртәрәк. Бу фото исә шушы көннәрдә Казанда Корбан роман кинофильмын төшергәндә ясалган. Лейсан бу фильмда төп рольләрнең берсен башкара дип яза туйлар.ру сайты. Кияү ролен исә Санкт-Петербург актеры Эрнест Тимирханов уйнаган. Туйны беренче көнне Кремль метро станциясе янында, Бауман урамында төшергәннәр. Икенче көнне Лейсан туй күлмәгеннән Казансу елгасы буенча йөгереп йөргән. Машинаны яхшы итеп йөртүче Гүзәл Уразовны күз алдына китереп була. Гүзәл һәм бизнес ише сүз тезмәләре дә безне аптырашта калдырмый. Ә менә Уразова һәм кухня сүзе. Бу ике төшенчә бергә килә аламы? Гүзәл сүзләренчә килә ала. Җырчы гастрольләрдән ял иткәндә буш вакытында бик рәхәтләнеп үз вакытын нәкъ менә кухняда уздыра икән. Аның яраткан ризыклары пылау һәм манты пешерү. Ә инде җырларга ярату турында әйтеп тормасак та була. Илля Сафиуллин сәхнәгә гитара белән, ә Мурат Гайсин баян тотып чыга. Ә бит җырчы кызларыбыз арасыннан Эльмира Нәгыймова да сәхнәгә баян белән чыгалар иде. Чыгу гына да түгел, ул хәтта үзе уйнап, үзе җырлый да алыр иде. Кыз 12 яшеннән бирле баянда уйный икән. Һәм ул теләсә нинди көйне тотып алырга сәләтле. Тик менә сәхнәгә баян тотып чыгудан Нәгыймова уяла. Бу әлегә шулай. Кем белә, киләчәктә бәлкем Нәгыймова безгә үзе уйнап, үзе җырлап та күрсәтер әле. Һәм һәр вакыттагыча афиша. 22 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә ел вакыйгасы татар җыры була дип кабатлап торырның инде кирәге юктыр. Моны сез инде исегездә калдыргансыздыр. Ә менә 15 декабрь көнен искә алыйк әле. 15 декабрь көнне Уникс концертлар залында татарча солянка. Кышкы яңа ел солянкасы булачак. Кыш бабай, чыршы, бүләкләр, җырлар барысы да әлеге солянкада. Безнең дуслык мәңгелек бит гомер юлын, үткән чакта әйтерлек бу, кайгы шатлык бүлешерлек дустым бу, бәхет ул, бәхет бит ул. Безнең дуслык мәңгелек бит гомер юлын, үткән чакта әйтерлек бу, кайгы шатлык бүлешерлек дустым бу. Булат һәм Дилә Нигъмәтуллина репертуарыннан безнең гомер. Диләнең җырларына килгәндә табалмассың яхшыракны, яшәр идем җыры. Гүзәл Уразова репертуарыннан язлар булып кайт. Асыл яр репертуарыннан Карлыгачлар һәм Ранил Нуриевның Син минем янымда җырларын без яхшы беләбез, чөнки алар хит. Ләкин әлеге хитларны иҗат итүчеләрне, ягъни авторларын белеп бетермибез. Кызганычка каршы. Һәм бүген без сезне бик күп популяр җырлар авторы
Марат Мухин белән якыннанрак таныштырырбыз. Без аның студиясендә ул биредә һәм без аңа барлык безне кызыксындырган сорауларны бирә алабыз. Марат яннарак барып утырыйм әле. Сәлам, Марат. Сәлам Гөлнас, исәнмесез? Марат Мухинның бер генә минутта буш вакыты юк, әмма ләкин TMTV кірмәгән жер, Гөлнас Сәфәров булмаган жер юк, шуңа күрә дә без монда. Марат, син ничәдән ничәгә хәтле эшлисең, синең эш режимың? Ансы төрлечә була инде. Кайбер вакытта 6-да торып өйдән чыгам да эшли башлыйм, кайбер вакытта 12-ләргә кадәр йоклыйм, рәхәтләнеп, аннары кичкә табагына чыгып китәм. Кичтән бирле бер 4 иртәнге 4 сәгатькә кадәр эшлим, шулай да була. Мин Диләдән менә зарлану сүзләрен ишеткәнем бар. Маратның тагын бер сөйгәне бар дип сөйләде ул бер юлы. Кем дигәч, музыка диде. Бу чынлап та шулаймы? Ансы шулай инде. Аннары мәсәлән менә соңгы арада Данил Сабиров белән бик күп треклар язабыз. Һәм я кайтам да менә ярты көн өйдә булмадың, кая булдың? Мен әйтәм, Данил белән эшләдек, яңа треклар яздык. Менә синең яңа любовница шул Данир инде. Шулай дип әйтә. Данир. Булай өйдә булганда кичкенә кызыгызны тәрбияләүдә ниндидер анда роль уйныйсыңмы? Әлбәттә уйныйбыз инде, ничек инде. Баланы ике кеше дә тәрбияләргә тиеш бит ул. Әни генә түгел, әти дә булырга тиеш. Әлбәттә без нидер шундый система ясыйбыз. Менә 6-дан 12-ләргә син утырасың, мин тегендә шунда барам, үз эшләремне эшлим, аннары мин утырам, диләйтә, чыгып кит, бар. Бүлешеп инде шулай иттереп. Шулай инде, шулай, әлбәттә. Порядок шундай бар бездә. Менә кара, Марат, нидер бер зур вакыйга булганнан соң кеше гадәттә теге илһамланып китә, нидер вдохновение дибез без аны русча. Бала туганнан соң син шундый теге шатлыктан шашып берничә көй язып атмадыңмы? Безнең кызыбыз тугач, мин әйтим, наоборот, эшләмәдем, бер кая бармадым, гел кыз белән өйдә утырдым, бер атна точно өйдә булдым. Китәсе килмиде бала яннан. Менә бер җыр языр өчен күпме вакыт сарыф ителә? Ул нәрсәдән башлана безгә гомумән процессын әйтсәң, ул башта туам син сызгырып, башыңа китерәсең, яисә утырып язырга кирәкме нәрсәләр? Ничек кирәк бара әлеге процесс? Ул шулай төрлечә була инде. Менә берничә җырны вообще минем пробкада утырганда, машинада яздым. Просто менә нидер мелодия килеп чыкты, әле сүзләр дә юк. Диктофон алдым да трәләләп язып куйганым, аннары студияга килеп бүтән шул хыялымны воплощать иткәнем. Кайбер җырлар инде ничек обычно язам мин. Студияга киләм дә, фортепиано звукларын куям да, и бернинди аранжировкасыз, просто фортепианода уйнап, җыр яза башлыйм. Әгәр бер сәгать эчендә бер нәрсә килеп чыкмый, мин сүзләрен все убираю на полку, значит, бүген түгел. Сегодня не мой день. Марат, димәк, менә сүзләрен полкага алып куям дидең. Димәк, син ничек уйлыйсың композитор буларак? Башта көй язылырга тиешме? Яисә башта сүзләр иҗат ителеп, ана шул сүзләргә көй уйлап чыгарылырга тиешме? Ничек булырга тиеш? Мин элек ничек җырларны яза идем. Бер заказ та булмады инде. Ул 2002-2003 еллар, әле мин мәктәптә укыйм, там 8-9 класста. Просто нидер сүзләрне табам да, шуңа көй язам. Аранжировка ясыйм, ята шулай. Аннары икенче җырны, өченче җырны язам да, тоже аранжировка ясап бетерәм, ята. Аннары кеше килә, Марат, там берәрсә бар, әйтәм, менә бар. Бүтек алар сиңа шигырь белән киләләр, мәсәлән, ә син анасы аларның ничек җырлау манераларына туры китереп, анда холыкларына туры китереп язасың, ул ничектер шулай дип аңлап, дөрес аңладыммы мин? Шулай. Менә кеше килә дә, берничә сүзне калдыра да, чөнки мин үзем шигырьдә яза белмим. Не дано. Менә шул шигырьләрне сайлап, менә нинди шигырь, менә шул кешегә туры киләме, юкмы, һәм нинди стиль, бүтәнсен анализ ясап, шуннан соң эшкә тотам да инде. Менә килеп чыкты, мәсәлән, син анда берничә сәгать утырып яздың, булды, көй язырды. Син тагын бер тапкыр тыңлыйсың, тагын бер тапкыр. Аннан соң иң беренче кемгә тыңлатасың? Иң беренче кеше ул әлбәттә минем хатыным инде.
Әле заказчиктай ишетмәде, но Дилә ишетте точно. Була шундай моментлар, мәсәлән, бер кеше килә, сиңа заказ бирә, ул гениаль әсәр килеп чыкты, сен кайтасың, тыңлатасың, Дилә әйтә: "Марат, миңа була, бу бит хит миңа бирде." Һәм үзегезгә алып кала. Шундай моментлар буламы? Шундый моментлар бар и берничә тапкыр. Менә дуслар, күрәсезме? Әлбәттә инде алар һәр җырчы үзең турында уйлый һәм сайлый үзенә иң яхшы җырлар, иң хитовый җырларны. Һәм Дилә бер җырны ишеткән, "О, нинди матур җыр, там ник миңа язмадың, миңа бирмәй", там булмый инде. Син шуны теге гадел кешеме? Юк Дилә, сиңа түгел. Бүтән кешегә дип шулай бирәсең. Хатынны мәхрүм иттеңме җырдан? Ну, чөнки менә кеше килде, миңа заказ биргән, аның сүзләре һәм мин бу җырны махсус ул кешегә яздым. Һәм ул кеше бу җырны җырларга тиеш. Менә дуслар, әгәр дә Марат Мухинга биргән икән, Дилә ул җырны тартып ала алмаячак дигән сүз. Диләгә килгәндә менә күптән түгел генә Дилә әйткәнде, мин көйләр яза башладым диеме? Син бу турыда беләсеңме? Ул сиңа тыңлатамы һәм синең фикерең? Бер көнне Дилә утырган, менә минем шундый көй бар, но мин стесняюсь ди, даже сиңа күрсәтергә стесняюсь. Мен әйтәм, давай күрсәт. Күрсәткән, мен әйтәм, нормально, бу җырдан мен әйтәм, бик яхшы җыр килеп чыга, точно мен әйтәм. Тиз генә аранжировкада ясадык та, язып алдык, тавышны яздырдык һәм бик әйбәт җыр килеп чыкты. Ул "Ак теләкләр" дигән җыр дип атала. Юк, монда бит әле хикмәт шунда. Теге Дилә Маратка ияреп көй язагына түгел, Марат Диләгә ияреп җырлый да башлаган. Шулай бит әле, Марат. Сез башта бер тапкыр сольный Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннарның сольный концертында бергә дуэт җырлаган идегез, име? Һәм хәзер тагын бер җырны башкарып ятасыз. Бу хакта да берничә сүз. Берничә ел элек Пирамидада яңа ел концерты булды. Без анда яңа дуэт язган идек. Ул яңа җыр түгел инде. Дуэтный җыр да түгел. Ул "Сине очраттым" дигән җыр Диләгә язган. Мин аны әллә кайчан инде, әллә кайчанга җыр ул. Һәм без аны ул әле шундый тиз темпта иде. Без аны шундый романтик баллада, миләк дип әйтик, дуэтный вариантны ясадык һәм шунда премьера безнең булды. Җырчыларның җырларында сез бэк-вокал тавышын ишетәсез, егет тавышын, име? Һәм әлеге тавыш Марат Мухинныкы. Бөтенсенеке түгел әлбәттә, ләкин кайсы җырчыларның бэк-вокалында синең тавышың ишетелә? Онысы белмим. Дилә Нигъмәтуллина, Булат Нигъмәтуллин. Бөтен минем ярты килгән кешеләр кем записка килә инде, күпләргә инде мин бэк-вокал үзем җырлыйм. Чөнки минем тавыш ул шундый яркий звонки түгел, шундый бархатистый гына, һәм бэк-вокалга обычно как раз шундый тавыш туры килә инде җырларга. Супер премьера бар тик шоу-без тапшыруын караучылар өчен генә. Марат, бу җыр кемгә булачак? Бу җыр мин махсус алган бер егеткә, аның исеме Айрат Сагиров, ул әле килеп кенә чыга дип әйтим, аны беркем белми. Бу сүзләрне кырказлары турында случайно гына тапкан иде. Әле белмәде кемнең сүзләре, нәрсә, әтинең стәлесендә тапкан икән. Һәм килгән, Марат, мин белмәдем, минем әти шигырь яза икәнне. Менә күптән түгел ди, минем әтием вафат булды Дубайда. Һәм менә әти язган сүзләр миндә бар ди. Һәм менә укып кара ди. Сүзләр 3нче куплеттан нинди сүзләр? Әле бит әле кыр казлары булып мин кайтырмын дип. Шунысы да Вафат буласын белгән кебек. Һәм 3нче куплетта шундый сүзләр бар. Кеше китсә, җыры кала диләр. Мин аны укыгач шаккаттым, әйтәм, менә бит шулай була икән. Кыр казлары китәр вакыт җитсә, күңелләрем күккә омтыла.
Күңел оча кышлар белән бергә, бөтен борчуларым ынтыла. Кыр казлары, моңлы җырлар көйләп, хушлашалар туган җир белән. Хушлашулар җиңел түгеллеген беләм инде хәзер бик беләм. Беләм инде хәзер бик беләм. Кайдыр Казаннан читкәрәк, анда Мәскәүгә, аны алгарак ыргылу теләге булмадымы? Китәсе килми инде моннан Казаннан. Чөнки ул минем туган җирем, туган шәһәрем. Ләкин мин соңгы вакытта татар эстрады белән генә түгел, ләкин рус җырчылар белән дә эшли башладым. Һәм инглиз телендә дә берничә җыр иҗаткән бар. Һәм хәзерге вакытта Мәскәүдән берничә заказ бар рус җырларга, һәм 2 заказ Нью-Йорктан да бар. То есть аннан продюсерлар шалтыратып, менә эшләп алыйк әле синең белән, мин әйтәм, давайте. Марат, карале, менә синең фишкаң нидә? Анда ки язганда сине танып ала торган берәр нинди бәлкем нота бардыр анда, мәсәлән, пым-пым-пым итәсең дә, ага, бу Маратның көйләрендә генә очрый торган шундый фишка дип әйтерлек әйберең бармы? Просто минем берничә үз стиль бар, име? Мин эшләгән стильләр, тиз җырлар, шундый салмак кына көйләр. Һәм минем бар берничә яраткан звуклар дип әйтим. Һәм һәр аранжировкасына мин аларны кертәм, һәм шул звуклар аша кеше таный дип уйлыйм, шул минем ясаган җырны икәнне. Сезнең парны алсаң, Дилә Нигъмәтуллина һәм Марат Мухин парны алсаң, күбрәк теге Дилә җырчы буларак интервьюлар бирә, масса күләм мәгълүмат чараларында ул төрле сорауларга җавап бирә, һәм ул теге Марат белән ничек таныштыгыз соравына да Дилә бик күп тапкырлар җавап биргән кеше. Без аның версиясын беләбез. Ә менә сезнең мәхәббәтегез нәрсәдән башланып китте? Каян башланып китте? Менә Марат Мухин версиясын тыңлыйсыбыз килә. 2001 елда ул миңа килгән аранжировка ясатырга. Шул вакытта әле мин Булат белән уже эшли идем. Видимо, Булат аша килгәндер ул. Без шунда таныштык, ләкин ул бер күрүдән мәхәббәт булмады безнең. Шундый любовь с первого взгляда. Ничектер белмим, просто таныштык инде менә, әйбәт матур кыз. Аннары соң бер ничә ел аралашмадык, 1 ел точно. Аннары соң тагын килгән ул, тагын инде бер аранжировка заказ биреп, һәм шул вакытта минем бер дустым бар, Нияз Валиев, Сеттеркемнең солисты, аларны беләсездер инде. Ул минем дустым, без аның белән бергә эшләдек, бер группада концертларда катнашканык, ул гитарист булып, мин клавишник булып. Менә шул Нияз инде во всем виноват. Вот, Нияз ул вакытта бик тыгыз аралашты Дилә һәм аның дусты Альбина белән, Апанай белән. Һәм ничектер мин дә шул тусовка кирип киттем. Һәм безнең башланды инде яшь вакытта, инде там студентлар, беренче курс, әле мәктәпне битергән инде. Шуннан соң инде безнең мәхәббәт башланды. Аннары соң инде беренче свидание булды и икенче свиданиянан калганы. Син ничек дип тәкъдим ясадың Диләгә? Тәкъдим ясадым. Ул безнең аның турында мин сөйләгәнем инде бер тапшыруда. Ул безнең туй име, ул ничектер үзе килеп чыкты. Бөтенсе шул туйга инде бара иде. Ничектер үзеннән килеп чыкты ул һәм Дилә бер көнне сораганы, кайчан туйны эшлибез ди. Мен әйтәм, безнең ничектер вот үзеннән шулай килеп чыкты иде. Аннары инде алтын балдак
алып, Берлиан белән тәкъдим ясадым. Шуннан соң никах булды, аннан соң берничә айдан соң без туй ясадык. Менә шулай. Шундый матур мәхәббәт тарихы. Булат Нигъмәтуллин свитерларын салып куеп, футболкадан гына тирләп пешеп яздырырга кирип китте. Марат Мухин, үзегез күрәсез, монда инде ярдәм итеп тора, музыкасын кабызып җибәргән һәм барлык бүтән эшләрне башкара. Димәк, без монда артык җәмәгать. Менә шулай итеп җырлар барлыкка килә, хитлар туа. Һәм ул җырларны сез TMTV каналыннан ишетә аласыз. Без киттек. Безнең дуслык яши һәр чак йөрәктә. Анонста әйтелгән барлык яңалыкларны тыңлап чыкмыйча тапшыру белән сау булашмагыз. Кыска вакытлы рекламадан соң без сезнең белән кабат очрашырбыз. Bilmem neden başlarga yılının ahırına jitip Встречнылар дальний белән Декабрь үзәге, декабрь йөрәге, декабрь үзгәрә декада Selection Hugo Boss һәм Биделиш Донна Карен Кабат кайдадыр, буран кочагында Горький йоклый, йокласын уятма Синен дәшмисең миңа, мин кагылмыйм сиңа Һәммә йөрәк тизрәк тибә синең кайнар сулышыңнан Елмай миңа Елмаясың килмәсә дә, мин бушлыктан туеп беттем Кешеләрдән бер туктаусыз сораулардан Булыш миңа нишләргә, мин нишләргә үзем белмим Шакып ябык ишекләргә, уят мине иртә белән Күрсәт яңа көн туганын, бир миңа көч үтәргә Буран баскан юлларымны, мин тапталам бер урында Югалып калган сабый кебек, белмим нидән башларга Елның ахырына җитеп Yanımda бүтән сизмим Җибәрдем ди күкемнем арабызда Декабрь хәтирә Yanımda бүтән сизмим Җибәрдем ди күкемнем арабызда Бушлык элек иде хисләр Слайд артыннан слайд, арттырмыйча тизлекне Төгәл маршрут сайламыйча, нидер эзләп табар өчен Неон витриналар аша, синсез тик мин күнегәм Узам шәһәр үзәгеннән, кирәкмәгән хисләр белән Көтәм язны, көтәм акылымнан шашып Элек көтә идем сине, сүзләреңә ышанып Кара Chevrolet Cruze, шәүлә кебек юл өстеннән 2012 ел мин терелдем Үлгәннәрдән тирә-юньнән сораулар Тик мин җавап кайтармам, кемдер табар аларны Эзләп юллар арасында, кемдер белә ни булганын Һәм әйтмәс белгәнен Декабрьдә керипит, синең тирән күзләрең Җыр язылып бетмәде, 100 мең чакрым җәяү Сине эзләп табар өчен һәм югалтыр өчен Нигә дөрләп яна күперләр, утка салып күңелемне Кара зеро мин җиңелдем, финиш кичер мине Yanımda түгел син Җибәрдем үкенмим, үкенмәм Декабрь хәтирә Yanımda түгел син Җибәрдем үкенмим, үкенмәм Yanımda бүтән сизмим Җибәрдем ди күкемнем арабызда Декабрь хәтирә Yanımda бүтән сизмим Җибәрдем ди күкемем арабызда Бушлык элек иде хисләр Осталось меньше 2 недель до старта ежегодного международного фестиваля «Татаржера». И нам хотелось бы, чтобы свидетелями этого грандиозного события стало как можно больше любителей татарской эстрады. Средства массовой информации трубят о прямой трансляции фестиваля на телеканале TMTV, и от звонков в нашей редакции раскаляются телефоны и страсти. Так вот, о том, как стать постоянным зрителем TMTV, наш короткий инструктаж. В первую очередь определимся со способами телевизионного вещания. Телевизоры, ежедневно радующие нас новостными или развлекательными программами, получают сигнал по проводу, а в простонародье – кабелю, подключенному в соответствующее гнездо телеприемника. Но это еще не доказательство того, что у вас кабельное телевидение. Сигнал может поставляться одним из многочисленных кабельных операторов города, либо коллективной или индивидуальной антенной, установленной на крыше вашего дома. Узнать о поставщике услуги элементарно, позвонив в свое ЖКО или потревожив грамотного в техническом плане соседа. Телевидение мчится в ногу со временем,
временем, и на смену старым форматам приходят цифровые технологии. Совсем немного осталось до момента всеобщего перехода российского телевизионного вещания в цифровой формат, в связи с чем телеканал ТМТВ присутствует только в цифровых пакетах. ТМТВ за новые технологии. ТМТВ за цифровое качество. Теперь по порядку. Если вы житель Казани и пригородов и пользуетесь собственной индивидуальной антенной и телевизор ваш современный и плоский, нужно просто пересканировать каналы. Если же ваш телевизор старого образца с кинескопом, то поймать цифровой сигнал поможет приставка от компании Радиотелеком. Если вы житель районов Татарстана, вас выручит оператор Таттелеком с цифровым пакетом Летай ТВ. Если поставщик телевизионного сигнала кабельный оператор ТВТ, Таттелеком, Казгорсеть или Билайн, звоните в его абонентский отдел и просите подключить цифровой пакет, в котором есть телеканал ТМТВ. Если поставщик телевизионного сигнала Диван ТВ или Телесет, спутниковые Триколор ТВ или Континент ТВ, то здесь мы вас расстроим. Пока ведутся переговоры о сотрудничестве, дождитесь. Скоро мы придем и к вам. Подробную информацию по подключению телеканала ТМТВ можно найти на нашем сайте tmtv-online.ru и одноименных группах ВКонтакте и Одноклассниках. Ждем вас. Подключайтесь. Шоу-бизнес яңалыклары ул һава торышы кебек. Һәр даим, һәр мизгел үзгәреш кичереп тора. Инде алдагы үзгәрешләр белән мин сезне киләсе тапшыруда таныштырырмын. Ә бүгенгә мин Гөлназ Сәфәрова сезгә бар белгәннәремне сөйләп бирдем. Исән сау булыгыз. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.